Мәгариф өлкәсе. Актаныш татар халкының гореф-гадәтләрен, милли мәгарифен саклаган төбәк. Бездә татар мөхите. Максатыбыз да туган телебезне мәдәният, мәгариф, милли традициялар аша киләчәк буыннарга җиткерү, эш тәҗрибәсен башка төбәкләр белән уртаклашу. Башка районнардан аермалы буларак, татар милләтенә үсүче балаларга татар телен тирәнтен өйрәтү безнең тарихи бурычыбыз. Шул ук вакытта аларны рус телендә дә камил сөйләшә белерлек һәм чит телдә дә аралаша алырлык итеп тәрбияләү максат булып тора. Балаларга сыйфатлы белем бирү өчен район мәгарифенең үзенә генә хас системасы бар. Шуның нигезендә мәктәпкәчә белем учреждениеләреннән башлап һөнәри махсус белем бирүгә кадәр әзерле рәвештә эш алып барыла. Белем сыйфаты белән идарә итүдә район мәгариф системасының уңышлы моделе эшләп килә. Белем бирү учреждениеләре арасында бер бөтен структура булдырылды. Аңа 6 база мәктәбе, 19 төп мәктәп, 39 балалар бакчасы, сәләтләр балалар өчен гуманитар гимназия, интернат, гимназия алдында эшләп килүче Тылсым мәктәп бакчасы, кадет интернат мәктәбе, сәламәтләре шикле балалар өчен Такталашык мәктәп интернаты һәм махсус һөнәри белем бирү үзәге Актаныш технология техникумы керә. Балалар бакчаларында белем һәм тәрбия бирү мөһим шарт булып тора. Бүген балалар бакчалары тиешенчә белем һәм тәрбия бирмәсә, мәктәптә генә аны биреп бетереп булмый. Аның өчен тәрбиячеләрнең белеме җитәрлек дәрәҗәдә булырга тиеш. 19-20 уку елында мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре кеше тәрбиячеләрдән алып, тәрбияче җитәкчеләр өчен белем күтәрү курслары оештырылды. Балалар бакчаларында балалар тулысынча туган телләрендә белем ала, милли мөхиттә тәрбияләнә. Актаныш районы мәгариф системасы республика районнары арасында нәтиҗәле эшләп килүче системаларның берсе. Барлык фәннәр буенча да диярлек бердәм дәүләт имтиханнарының уртача баллары артуга таба. Соңгы 3 елдан бердәм дәүләт имтиханнарында югары балл җыючыларның өлеше проценты артуга таба. Рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын 100 баллга тапшырган укучыбыз бар. Икенче мәктәп укучысы Мирзагаянова Эльвина, укытучысы Белоусова Мәүлидә Идрис кызы. 100 баллга биргән балалар Актанышта киләчәктә бик күп булырга тиеш, артырга тиеш дигән максат куябыз. Олимпиада күрсәтү хәрәкәтендә без җиңүчеләр һәм призерлар саны буенча шәһәр мәктәпләреннән кала республикада 5нче урында. Һөнәри белем бирү системасында шулай ук иң перспективалы һөнәрләр буенча топ 50-гә керүче яңа белем бирү стандартлары кертелә. Бүгенге көндә бу юнәлештә Актаныш технология техникумы актив эш алып бара. Узган елның сентябрь айында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов җитәкчелегендә республика районнары башлыклары Актаныш районының милли мөхитен, мәдәниятен, милли мәгарифен, шулай ук муниципаль район мәгариф системасы белән идарә итү үрнәкләрен өйрәнде. Түгәрәк өстәл арасында фикер алышуда Актаныш тәҗрибәсен республика районнарында куллануның мөһимлеге билгеләнде. Яңа уку елы Актаныш белем бирү системасы өчен бик җаваплы булачак. Районда республика мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсен уздыру көтелә. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановның боерыгы белән бүгенге көндә 57нче бистәдә 464 балага исәпләнгән 21нче гасыр мәктәбен төзү эшләре башланды. 650 миллион сумлык объект ул безнең август аенда файдалануга тапшырылырга тиеш булып тора. Гомумән тоже безне бизәми. Бүген 1-2 мәктәптә балаларның уку шартлары алар бүгенге тормыш тәләбенә туры килә торган шартлар түгел. Беренчедән проектны мощностька караганда 200 балага тора икесендә дә. Икенчедән инде тиешле шартлар юк бүгенге көндә. Шуңа күрә дә без бу конференцияны да инде үзебезгә сүрәп керттек. Ни өчен күбрәк акча алып булмасмы дип. Әлбәттә рәхмәт Асил Гаҗ республика президентына, җитәкчелегенә 650 миллион объект, яңа мәктәп, гимназия Аллага шөкер, яңа бинада, яңа уку елын башларга тиеш булып тора. Әле безнең Тылсымда балалар бакчасында бит инде балалар укыйдыр я. Аннан без балаларны иске гимназиясына күчерәбез, ягъни яңа башлангыч мәктәп арка килә безнең Актанышка аерым. Һәм беренче мәктәптәге дә 550, икенче мәктәптәге дә 600 бала калдырып, аларны да капиталь ремонтлап, нормаль мәктәп ясап, укытучыларга да, укучыларга да белем бирергә, белем алырга шартлар тудыру безнең төп бурычыбыз булып тора. Аннан шуларны ясасак, Алла бирсән, шул әйткәнчә больницаны ясасак, бары булар инде иң күп халыкка хезмәт күрсәтә торган социаль объектлар булып тора бүгенге көндә.
21 yıl Tatarstan Respublikasında tuğan tiller hem halklar birlemliğe yılı deb ilan etildi. Yıl davamında planlaştırılan şaralar rayonumuzda yaşayan halk vakillerinin tuğan tilin, gurub adabların, medeniyetin saqlaw o'stiruvga yo'naltirilgan. Rayonumuzning madaniyati boy tarixli, millatimizning madaniy mirosini barlab saqlab kelishi muhim tarmoq. Aqtonish Tatar ham boshqa xalqina zo'r shaxslarni bergan yerlik. Respublikamizning birinchi prezidenti Mintan Sharipov Shaymiyev, Boshqirdiston Respublikasining hukumat raisi Ildarxon Mutin, Tasirning hukumat raisi Shaymardan Shegardanova, Tatar teatrining uyushtiruvchilarining birisi mashhur tragik aktyor Muxtar Mutin, aqtanishlilar. Maqsadimiz yuqorida aytilgan shaxslarimizning ismini mangilashtiruv, kelajak bularga topshiruv. Rayonimizga 90 yıl, Aqtanish avuluna 10 yıllık o'yindan Aqtanish basmalari isimli Muhammad Bezaj yetakchiligida kitap bastırıldı. Bu kitapta ijod o'tishi balalardan başlap Aqtanish adiblari ham yozuvchilarining saylanma asarlari to'plandi. Zo'r g'ururligimiz Og'idil davlat ham biyo ansambli. Ansamblning yilliklarga xos bo'lgan biyo, jir o'rnaklarini barlab o'zining repertuarina kirituvi, milliy madaniyatimizni saqlav, kelajak bularga topshirish uchun muhim xizmat bo'lib turadi. Madaniyat milliy proyekti qissalarida Aqtanish san'at maktabina 7 million 600 ming so'mlik jihozlar, muzika o'yin qurollari qaytarildi. Aqtanishda Shihabuddin Marjani ismida tarix instituti, Olimjon Ibrohim ismida til ham adabiyot instituti bilan birlikda Kunchiqishqa muariyaga tarixiy madaniy merosi ham bugungisi ismli tubakara fanniy konferensiya o'zdi. Haligi konferensiyada ko'p tarixiy so'rovlarga fanniy yoqdan tugal ham negizli ochiqlik kiritildi. Rayonimizda teatr san'ati zo'r o'sish olgan. Bugungi kunda 50 o'zicham teatr kollektivi, 9 xalq, 1 munisipal drama ham komediya teatri kollektivlari ishlarni olib boradi. Teatr san'atining turli xizmat ishlari yaratib topdilar. 20-yilning zo'r jurnali Kirov madaniyat yurti xalq teatri Iliriyat festivalining Grand Prix egasi bo'ldi. 21-yilda tam bir maqsadimiz Aqtanishda davlat teatri bo'ldiruv. Haligi muhim ishni boshqaruv uchun yillik ham bizning to'liq haqimiz bor. 20-yilda millatimizning milliy strategiyasi Vasilga Ashmisilga murojaat aytaman. Davlat teatrini nishikda Aqtanishda yasarga endi. Bo'lmaymi sonda stadiya prezident kirib ketdi. Mo'y agar anlamda amr bo'lsa, u turmushga oshatirgan ish deb biz ani hisoblaymiz. Timbalik Rustam Nurvalish o'zi amr berdi. Ayda esa menga kirgizadi. U bermaslik bo'lsa sirada bermasda aytayim. Shunga ko'ra umidsiz to'g'ri deb aytasim keladi. 20-yilda millatimizning milliy strategiyasi qabul etildi. Vasilg'ayat sizning yetakchilikda Boshqirdiston Respublikasida yashovchi millatdoshlarimizni strategiya bilan tanishtirish maqsadidan ishtirokga uchrashuv uzdirildi. Kelajakda respublikaning eng kunchug'unda o'rnashgan milliy sostavi 98% tatarlar tashkil etgan rayon bo'laraq biz milliy madaniyatimiz bilan haligi strategiyaga negizlanib tatar xalqini birlashtiruvchi, boshqa tubakda yashovchi millatdoshlarimiz bilan bog'lanishlar bo'ldirib, tugan tilimizni saqlovchi o'zak bo'lib qolarga tegishmiz. Rayonda fizik kultura ham sport turlarini o'stirish, sport choralarini o'zdirish uchun yoshi shartlar texnik baza bildirilgan. Rayonda bolalar ham yoshlar orasida sport o'stiruv yo'nalishida 2 sport maktabi ishlab keladi. 20-21 o'quv yilida turkumlarda 1191 bola shug'ullanadi. Shularning 332si avul jerliklarida voleybol, kurash, hokkey, stol tennisi, bilbao kurash turlari bo'yicha shug'ullanadi. Rossiya birinchiligida 2020-yilda kurash, shaxmat, voleybol shaxsiy birinchilikda prezident o'rnini olgan sportchilarimizda ko'p. Bolalar sporti bilan birlikda rayonda uyushma, предприятие, учреждение, avcılıklar arasında da aktiv ish olib boriladi. Yil davomida traditsion yo'nalishda 1000 dan ortiq kishi qatnashishda qish ham joyga sifatida keladilar. Massa ko'lam Tatariston kurasi, Tatariston shanba yo'li, futbol, hokkey, voleybol turlari bo'yicha rayon chempionatlari o'zadi. Kunlar mumkinligi invalidlar dikasi qissalarida ayrim turlar bo'yicha yarashlar o'zadi. Respublika yarashlarida rayonimizning invalidlar komandasi ko'p taqir prezident o'rinlari yo'lab olib qaytdi. Kelajakda rayon xalqining fizik azillan ta'minda o'stirish uchun avcılıklarda sport qurilmalari, 21 sport maydoncha o'rnashtiruv, rayonimiz o'zagida tog' chang'isi bazasini наконец proyektdan oldik, ekspertiza o'tgan. Obyekt 90 millionlik obyekt, bugungi kunda investorlar yo'llanma olib boramiz.
hem baribir Aktanış'ın üzerine birinci, ikinci mektep için bir futbol manejı ili sportzal tüzüğünü biz özümüzge maksat etip koyarız. Tatarstan Respublikası Yaşlar Ministerliği ile birlikte Aktanış'ta Yaşlar Forum öttü. Forumun tüp maksatı bulup her avul yerlerinde yaşlar için canlandırıp jiberu, avullarga to'g'ri keladigan davlat programmalarını neticeler kullanırga öğretu, şul oңaydan rayonun her avul yerlerinde yaşlar siyaseti bilen işlerçi bir yaş kişini bilgilew buruş etip koyuldu. Hürmetli deputatlar, hürmetli oturuşta katnaşıcılar, çıkışımı tügellep şunu aytasım kiler. 21. yıl bütün problemalarını da bir yolu hal ete olmayacak. Lakin uzun yılda bulgan kiyirenkilik akırılap kimer, iktisadi aktiflik artıl, biz yana virüsga karşı kerakli immunitet buldarыбыз dep ümitlenemiz. Bütün Rossiya halk sanını alın ötkeru, biyilgi yılının mühim vakıgalarının birisi bulacak. Aktanış rayonu saylovchiları 21. yılın tüp siyasi vakıgalarının birisi bulgan Rossiya Federasyası Devlet Dumasına deputatlar saylovda da sanatmaslar dep şanıp kalan. Ömmen 21. yılda rayonda yaşauşu halkının tulayın hem zakonlu menfaatlerin saklağını təmin etu, turmuş konkurşlarını yaxşırtu, yerliklerde sosyal meselerini hal etu, salım bağısını nığıtu, bulgan tabiği baylıklarını saklav, yaşayışı bizning tüp buruşları bulup kalan. İhtibarı için rahmet.